халык мәхәббәте. Үзенә күрә bir тойгыч аны һаман тыйып торасы килә торгандыр. Бу гастрольләргә чыгуның да сәбәбе шул. Менә халык яңа гына күреп тордым. Сырып алганнар, җибәрәсләре килми. Ул фотога ничә тапкыр төштегез икәнсез? Аның шутсыздыр инде. Аны санаган кеше булса минем янымда, мин бик шат булыр идем, шулай да санаучы булмагач, бик күптер дип исәплим. Чөнки чыннан да тамашачыларыбыз мәхәббәтен аның менә әйтәм бит әле гашык итеп саклый алганмы икән, гашык итеп саклый белергә кирәк. Чыннан да тырышабыз. Менә бүгенге чистай халкы ничегрәк булды? Зал ничегрәк? Күрәм, экспромтлар да күп булды, әйме сәхнәдә? Экспромтлар ул көндә безнең бу төрле төбәкләргә, төрле төбәккә кагылышлы шаян бөтен нәрсә безнең шулайрак. Чөнки ничек инде менә гел серьезно гына басып торып булмый бит, шулай бит. Кеше белән аралашасы килә. Нәрсә генә әйтсәң дә, барыбер тамашачы җырчының күлмәген, костюмын тикшерә инде ул, әйме? Ансыз булмый. Күлмәген генә тикшерсә бик әйбәт әле. Ул бер өлеше. Ае. Чыгышның, артистның имиджы синең ул яктан ничек? Гел яңартылып торамы һәр программа сайын? Һәрберсенең үзенең функциясе бит инде, әйме? Безнең тамашачыларыбыз ул менә елдан-ел эшләнгән әйбер. Без һәрбер төбәктә, һәрбер елны шул ук вакытта өйрәнгән тамашачылар һәм инде алар беләләр, алар яңа программа карарга килгәннәрен. Без бер вакытта да былтыргы программаны бер үк җирдә ел сайын күрсәтмибез. Без елга бер программа белән киләбез инде. Инде программа булгач, әлбәттә, үзегез күрдегез, бүген Сабан туй күренешләре булды. Шуңа күрә безнең милли киемнәребез дә анда күренде һәм инде эстрада киемнәрдә. Гомумән һәрбер программага күлмәкләр аерым тегелә, аерым уйлана, аерым бөтен нәрсә эшләнә. Шуңа күрә гомумән менә шушы программаны күрәсе килсә, елга бер генә күреп була. Шушы күлмәкләрне дә, инде күлмәкләр менә шушыннан соң эленеп калалар шулай матур итеп. Шуннан соң аны беркем дә кими. Коллекция. Музей ачырбыз инде, Алла берсә. Алла берсә. Программа дәвамында яңа талантлары, яңа Ансына килгәндә, ел сайын без ачабыз бер кеше. Былтыр мәсәлән, без Мурат Гайсинны җырлаткан идек, ул бездә музыкант егетебез булып эшли. Быел инде Фирдусны ачтык дип әйтергә кирәк. Без аны Россия буенча күрсәтәбез. Шуннан да ул бик зур мөмкинчелек яшьләр өчен. Без яшьләрне һаман да алга этәргә тырышабыз, яшьләрне күрсәтергә, аларны ныгытырга, эшкә өйрәтергә һәм инде иҗатка өйрәнсеннәр дибез. Кайчандыр үзегездә беренче адымнарны атлаган кеше булар. Ансы бар. Без үзебез дә яшь буларак, безгә яшь коллектив белән эшләү җиңелрәк. Аннары менә залдагы һәрбер төрле буын. Ансы бар. Кичкенә менә мондый кичкенә балалардан алып, акъяулыклы апаларга кадәр. Аларның һәрберсенең үзенчәлекле бит инде. Программаны сез алдан ук менә шулай уйлыйсыз, әйме? Һәрберсенә туры килсен дип. Синең сорауыңа инде җавап кайтарасым килә. Менә өлкәннәр дә утыра залда, урта буыннарда һәм инде бик кичкенә балалар да күп дип гаҗәпләнергә түгел. Чөнки ул без аны беләбез, безнең тамашачыларыбыз шушы категориядә булган. 1 яшьтән алып 80 яшькә хәтлем. Шуңа күрә безнең җырларыбыз да төрле. Карап торсаң, яшьләргә дә кагылган җырлар, элегрәк җырланган Сара Садыкованың җырлары да яңгырады бүген. Аннан соң балаларга инде балҗимеш инде ул җыр безнең. Үзең күреп тордың, сәхнәгә чыгып, алар аның төшәсе дә килми, ул җырны бик яраталар балалар. Шушы концерт программасын уйлап тапкан кеше бит инде һәм үзегезнең алдыгызга куйган максатны ничегрәк бирештегезме? Әлбәттә, иң беренче башлаган кеше әлбәттә мин, ләкин бу тора бара бергәләп, коллектив белән бергәләп, шул ук вакытта тамашачылар белән бергәләп, чөнки тамашачы үзе әйтә, ул кайсы җирен ничегрәк үзгәртергә, кайсы җире отышлырак, кайсы җире артык, асын төшереп калдырабыз, кайсы отышлырак, аны тагын да күпертәбез. Чөнки иң беренче чиратта безнең төп режиссерыбыз тамашачы. Без барбыз да, һәммәбез дә бар тик тамашачы өчен эшлибез. Мин Гүзәл Илдар театрында бер ел була, сентябрьдә алар белән эшләгәнгә. Группа бик тату безнең. Бергә, спорлашу да була анда, но барыбер теге күңелле, безнең автобуста барганда. Бергә шулай яңа шәһәрләрне күреп,
kişiler bilen tanışıp. Men Güzel İller Jır Teatrında 6. yılında biyim yıl sayın aların programmalarında. Bütün Rossiyani debetim indi. Bütün yıl sayın indi. Başından azağına hatlı sezonun alar bilen biyim. Мен Мурат булам. Гомумән бик рәхмәтлемен Гүзәлгә, Илдарга. Бик бәхетлемен бу группада эшләвемә. Бик дусбыз барыбыз да. Шуңа сөенәм. Һәм киләчәктә матур җырлар язып бергә эшләп, бергә эшләргә язсын. Ике кыз бит инде, әйме? Әйе. Сүрәтләп китәле. Гүзәл нинди дә, син нинди? Охшаш якларыгыз бар, аермалы якларыгыз бардыр, әйме? Безне гел ни дип әйтәләр инде. Бер дә охшамансыз дип әйтәләр. Капма каршы. Капма каршы, әйе. Ул шундый тиз, ул шундый прям ничек әйтәсең инде. Энергия. Миндә дә бар инде ул качакта. Ул энергия. Эшләргә кирәк булды исә эшлим инде мин аны. Әйе. Була инде мин более такая спокойная, тынычрак, әйе. Сораулар бетте. Менә күзәтеп торам, әйме, яңа концерт программасын, гомумән концерт программасында Гүзәлнең иҗат ягыннан күбрәк өлеше. Ә синең техник яктан бөтенесен оештырып, җыеп, бөтен яктан оештырып йөрү. Шулаймы чынлыкта? Шулай инде ул. Бүген ничегрәк булды мәсәлән? Ничегрәк булды? Һәр көнне дә шул бер үк хәл инде бездә, һәр көнне бер үк әйтергә кирәк. Тырышлык, бер үк. Менә инде күпләр әйтәләр, сез безгә инде кыскача программа киләсездер, безгә кешеләргә әзрәк киләдер, яки сахна бизәлешләре башкачарактыр дип. Шуннан мәгънәсен әйтергә кирәк. Шул программаны Мәскәүдә бирсәк, шул программа Казанда. Һәм шул программа булырга мөмкин. Инде кичкенә генә булса район үзәкләрендә дә шул кешеләр катнаша, ләкин инде Казанда һәм Мәскәүдә күп зур шәһәрләрдә безнең биючеләр күбрәк булырга мөмкин. Ә инде менә тех состав ягыннан һәм инде алып барышлар. Аларның берсен дә төшереп калдырып булмый. Ишен дигәндә концерт ките килеп чыга, шуңа күрә барысы да йөриләр. Техник яктан инде әйтергә кирәк. Егетләргә әзрәк эш күбрәк инде. Алар инде әйттем инде алданрак килеп, менә шул утларны куеп, экраннарын элеп егетләргә эш тия, ләкин нәрсә әйтәсең килә, нәтиҗәсе әйбәт булгач, анысына гына ничек тә төзәсең инде. Чынлап та матур булсын дип тырышабыз, күңелле булсын дип, ниндидер инде яңа караш. Шуннан да техника йөртмәскә дә була. Инде утлар, өстәмә тавыш күпләр йөртмиләр дә аңардан. Без инде менә шуңа калганда, шул якка калганда тырышабыз, матур булсын, үзебезнеке булсын дип. Беренче чиратта сыйфат, әйме сезнең өчен? Әйе. Һәм бары тик ул залларда, мәдәният йортларында ниндидер мөмкинлекләр булмаган очракта гына үзгәреш булырга мөмкин әйме? Шулай инде төрле җирдә төрлечә, кайдадыр бар, кайдадыр бернәрсә дә юк. Әлбәттә инде шуннан әйтеп китәсең килә инде менә күпләр сорыйлар, сез инде менә зур шәһәрләрдә, Мәскәүдә әйтик, анда 2-3 концерт космоста бирәсез, Казанда, зур шәһәрләрдә инде меңләгән залларны тутырасыз. Сезгә менә шушында кичкенә район үзәкләрендә концерт бирергә уңайлымы? Сезгә инде әйтик, матди чыгымнарыгызны каплыймы дип әйтергә кирәк. Бердән без әле бик яшь башкаручылар, яшь җырчылар дип әйтик, яшьләр инде без. Ни өчен дигәндә, әле яшь чагында эшләп каласы бар. Бу инде беренче минем позиция уйлау. Өйрәнеп, тәҗрибә туплап. Шуннан да җырның җыртыгы юк диләр һәм халыкның да аның кимсетелгәне юк. Шул халык, шул халык. Беренчедән һәм икенчедән инде матди якка килгәндә бәлки ул концертлар безнең чыгымнарыбызны каплап бетәдмиләр. Ләкин инде театр бар, театрга, егетләргә, кызларга эш кирәк. Әлбәттә, һәм без үзебезне дә шомарабыз. Шуңа күрә әлегә инде үзебезне тулысынча шушы эшкә тапшырабыз дип әйтергә кирәк. Киләчәктә инде күз күрер дип әйтик, кулыбыздан килгәнчә Алла теләсә йөрергә тырышабыз һәр вакытта да. Инде калганын Аллаһ Таала үзе белә дип әйтик инде.